Артистларның банкетта чыгыш ясауы күпме тора? Мин Лесная, ха беләбез. Синең ничә сум тора чыгышың? Абый, бәйрәмдә чыгыш ничә сум коясың дип сорыйлар. Мин белмим, син дә бит. Төрлесе була. 400 мең? Так, достар, ишеттегезме? 400 мең ди. От 400. Шулай да? Шулай дип уйлыйм. Так та ул мине бәйрәмгә сата. Әйтмим, белмим. Менә Маратның 400-дән алып ди. Галатны. Әйе. Шундый кызгат что ли? Әйе. Яра, мин дә шулай. 400-дән артык дидеме? 400-дән артык кисештек. Примерно. Әйдә инде. В среднем 90-100. Бу икигезгәме әллә инде айрым? Ikimizga bu bizning bir chiqish. Benim uy okşada tugul anlamıyorsun bunu sen. Men ijatda, men millet halkım için işleyim. Men вообще okşa sıramaz kadar mümkün. Şunday простая душа men böyle bilirsin mi? 100 ming? Barma. Oy endi o hatlı okşalar. Onday okşa benim tüşüme de kirmin. Endi 100 ming sileysin. Үйленіп күйеуге шықсаң шақ. Менә ничә сум? Сиңа бушқа. Вак тияк шол 250-300 тирәсен инде. О, нормально. Әйе, шул. Әйе, нормально. Бердә Бір юк икән. зарплата бәясе, бір зарплата. 50, 100, 150, 200, 250, 300 бесплат. Точно суммасы yok. Ераклыктан тора, авырлыктан тора. Команда белән бараммы, командасызмы? Монда төрле фактор дип әйтәсем килә. Иң зур чек 300 мең синең, име? Юк. Иң зур чек 500. Территориально Мәскәүдә. Юк, юк, юк.